Каясың, җирне тоймый йөрисең, вакытны ашыктырмыйсың, аны киресенчә сузасың һәм аны туктатасы килә. Хәтта кайбер вакыт яныңдагыларыңның сүзләрен дә ишетмисең. Дусларыңа вакыт калмый, көн сайын кырынасың, көненә 2 тапкыр, 3 тапкыр тешеңне чистартасың, һәм башкалар буларны әле тагын да сузырга мөмкин. Булар барысы да сиңа танышмы? Алайса син гашыйк. Гашыйк түгел икән. Син минеке, мин синеке тапшыруы нәкъ менә синең өчен. Без башлыйбыз. Рания 20 яшь, йылдызлыгы буенча балык, Буа районнан. Китаплар укырга ярата. Кешеләрдә иң симәгән сыйфаты икейөзлелек. Укытучы һөнәрен үзләштерүче туташ акыллы, белемле, юмарт егет белән танышырга тели. Гаилә кору өчен иң уңай вакыт 23-24 яшьләр дип саный. Бүген эш егетебез үзләренең иң-иңнәре икәнен исбатларга тырышырлар, ләкин алар үзләрен сынауларда күрсәтә башлаганчы, алар белән танышып китик. Героебызга хәзер инде без егетләр турында мәгълүмат укырбыз, исемнәрен әйтербез, сиңа кайсы егет кем икәнен әйтеп бирергә кирәк, яхшымы? Беренче егетебез безнең Аршак, 22 яшь, йылдызлыгы буенча кысла. Әрмәнстанда туган егет, хәзер мәркәзебез Казанда яши һәм иҗат итә. Җырлау Аршакның иң яраткан шөгыле. Егетнең моңа кадәр чын-чынлап гашыйк булганы юк. Шуңа да чын мәхәббәт өчен нәрсәгә әзер булуын төгәл генә әйтә алмый. Гаилә кору турында уйларга әле иртәрәк дип саный. Кыслалар бик романтик булалар, менә үземнән чыгып әйтә алам, мин үзем дә кысланы. Романтик егет бу эш егет арасында кем дип уйлыйсың? Мин аны бу якта егет дип уйлыйм. Карада киенгән. Уң якта утырган егетне Аршак дип уйлыйсың. Яхшы. Алмаз исемле егет, 22 яшь, йылдызлыгы Арыслан, Ярчаллы шәһәреннән. Музыка һәм тагын бер кат музыка девизы астында яши. Минем ачуны чыгарып булмый, һәр нәрсәне аңларга тырышам ди Алмаз. Кызның күңелен яулар өчен җыр иҗат итеп, аны башкарыр иде. Уртадагы егет. Уртадагы егетне Алмаз дип уйлыйсың. Һәм киттек алга таба. Рамил 23 яшь, Арыслан йылдызлыгы астында туган, тумышы белән Мамадыштан. Яраткан шөгыльләре балык тоту һәм ау. Тәккәбер һәм бик горур кешеләрне өнәми. Хыялы җитди мөнәсәбәтләр өчен чын татар кызы белән танышу. Ул инсафлы, акыллы, чибәр һәм мөселман кызы булырга тиеш. Бары шундый кызга гына ул өйләнергә тели. Менә булсын ди. Димәк, син безнең Рамилне инде 3нче егет дип саныйсың. Фикерің үзгәрмәде? Юк. Фикерің үзгәрмәсә егетләргә сүз бирик. Менә дөрес әйттеме героинебез? Белдеме сезне? Белә алдымы? Дөрес әйтте. Аршак димәк син? Белде, дөрес әйтте. Алмаз һәм Рамил. Ничек шулай белә алды бөтенесендә? Мин баштан бу яктан барырга дип уйлаган идем. Аннан соң бу яктан баргач, шулай туры килде. Рәттән бардың һәм ялгышмады. Хатын кызның интуиция дигән әйбер көчле эшли бит аның. Шуңа күрә ул инде Ул бит интуицияга таянмаган, ул бары тик рәттән генә барган. Без рәттән укырбыз дип уйлаган һәм ул ялгышмаган. Әйе. Яхшы, инде димәк, егетләр белән хәзер инде кыскача гына без таныштык. Күчәбез хәзер сорауларга һәм инде аралашуга. Ушыбызның герое аларга егетләргә инде сорауларын яудырачак. 3 сорау әзерләп килгән булырга тиешин син һәм шуларның әйдәгез беренчесеннән башлыйк. Беренче сорау мондыйрак. Егетләр, менә мин үзем егет сайлаганда, иң беренче аның нинди гаиләдән булуына, икенчедән юмартмы саран булуына һәм өченчедән тышкы кыяфәтенә игътибар бирәм. Сез үзегез кыз сайлаганда күбрәк нәрсәгә игътибар бирәсез? Кайсы яктан китәбез? Уң яктан, сул яктан. Китте бу, мин яктан. Әйдә Аршак, синнән китәбез. Киттекме? Мин дә гаиләгә карыйм. Нинди гаиләдән кыз? Икенчедән характер. Характер нинди? Характер әйе, ни булырлык? Усалмы? Усал түгел, юк, мин үзем усал. Кыз усал булсам да 3нче мировой башлана. Юк. Кыз наоборот, тыныч булырга тиеш минемчә. Ну, ничек тыныч? Не то что спорлашмаска инде. Беренчедән, әйе. Син ничек әйттең? Шулай булырга тиеш. Юк, алай түгел инде, мин ничек әйттем. Ну, шулайрак инде. Әйе, шулайрак, әйе. Примерно. Дөрес аңладыгыз. Яхшы. Минем өчен иң мөһиме шундый татар телендә шундый матур сүз бар, сөйкемле дигән. Миңа кыз сөйкемле булсын. Һәм мин бит инде иҗат кешесе, ул миңа илһам өстәсен минем дөньяма, минем тормышыма. Шундый кызлар миңа ошый. Менә әйтәләр, иҗат кешеләре алар әзрәк кенә сәеррәк дип әйтәләр. Димәк, синең хатының шундый сәеррәк булырга тиеш. Киресенчә ул үзе сәер булгач, аны Әйе, үзем сәер булгач, шул киресенчә сәер булырга тиеш. Киресенчә башка төрлерәк булырга тиеш инде. Чөнки тагын бер сүз әйтим әле. Ул ашарга да пешерергә тиеш әле әзрәк.
Чөнки мен үзем бик ашарга пешерә белмим, ашарга пешерә. Минем юлдашым ашарга пешерә белсә, миңа бик рәхәт булыр иде. Сөйкемле, ашарга пешерә һәм илһам китерүче. Яхшы, әйбәт. Рамил, синең. Сен инде теге яраткан шөгыльләрең балык тоту, ау булды. Сен атып кайткан җәллекләрне пешерергә, Обязательно. Безнең патроннар тутырып җибәрергә, балтыкны чистартырга. элек-электән борынгыдан килгән бабалардан татар гаиләсендә хатын-кыз тыйнак, әдәпле балалар үстерергә, әти-әниләрне, гаиләне хөрмәт итәргә тиеш беренче чиратта. И аннары тормышта инде бер-береңне аңлап, керек вакытта ул сиңа, керек вакытта син аңа уступай итеп яшәрлек булырга тиеш. Менә төп героинебызга соравым бар. Хәзер егетләр 3 портрет сурәтләделәр. Менә син үзеңне нинди портретка туры киләм дип уйлыйсың? Барысына да дигән. Менә молодец. Üstünde sayıda da gitti geliyor bizim. Безнең беренче сынавыбыз, ул инде менә безнең җегетләр бөтенесе дә иҗади кешеләр һәм бу конкурс нәкъ менә иҗатка корылган. Сез барыгыз да уңагай, шулай бит җегетләр? Юк, мен сулагай. Син сулагай. Демәк, бераз гына интеге авырлаштырыйк конкурсны. Кемнәр уңагай, алар сул кул белән ясый. Кем сулагай, уң кул белән ясый. Нәрсә ясыйлар, шуны әйтегез. Ясыйлар, хәзер әйтәм, кайранда барып җитәбез. Сезгә ясарга кирәк үзегезнең хыялыгыздагы кызны. Әйбит. Ул кызның гына сурәте булмаска мөмкин, анда булырга мөмкин, индидер үй булырга мөмкин, сезнең квартирамы, яисә инде берәр аш бүлмәсе ясап куясызмы, бәлки балалар ясарга мөмкин. Гаилә. Менә нәрсә телисез? Сез ничек күрәсез аны? Үзегезнең, әйдә булай әйтәбез. Сезнең киләчәктәге бәхетле тормышыгыздан бер күренеш, бер көн. Менә сез аны ничек күрәсез? Анда булырга гаилә тиеш белән сезнең бәйле булсын. Гаилә белән бәйле булырга тиеш. Мәхәббәт гаилә белән бәйле булсын. Яхшымы? Киттек әйдә. Мен булдым. Минеке булды. Синең булды. Сиңа 1 плюс, беренче бетергән өчен. Әйдә, рәсемне рәсемне без карыйк, телевизор. Юк, без карый торыйк, сез дәвам итегез. Ясагыз. Туктатмагыз. Без инде әкренгә генә әйдә сөйләшә торыйк. Бу йорт бит инде, әйбит? Йорт, я. Йорт, монда иштән булар тәрәзә бу, монда кешеләр була инде. Бәлки төп Монда ничәү? Анда 3 Син күрәсеңме? Анда 3 кеше, әйме? Анда 3 кеше. Берсе син, Берсе мин, берсе берсе күрәсеңме, аның чәчләре озынрак. хатын-кыз. Әйе, хатын-кыз. Дәк монсы? Анысы кечкенәрәк буйлы. Анысы минем әти түгел, минем балам. Балам. Малаймы, кызмы? Миңа Алла мөһим көне түгел. бирәйем. Ярый. Булар нәрсә? Бу чәчәкләрме? Бер балам. Чәчәкләр, монда да чәчәкләр, әйме? Чәчәкләр. Монсы кыймадыр инде моның. Әйе, кыймады. Тотылып бетмәгән, киләчәктә тотылып бетереп Әйе, алалар нәрсә. Һәм тулаем йөрәк Йөрәк, Я Сыналынган алган нәрсә һәм- аңлата? ул мәхәббәт көчле. И тулы мәхәббәт монда. Әйе, карагыз. әйе. Үй тулы мәхәббәт, монда да йөрәкләр, һәм ул зур йөрәк, Әйе. һәм кояш монда түгел, йөрәк эчендә. Рамилнең дә эш төгәлләнә бугай. Рамилә дә сән күчәбез. Рамилнекен карыйк әле, менә. Тулы бер биткә рәхәтләнеп, иркенләп ясаган. Без дә карыйк. Монсы безнең үй инде бу, әйме? Үй беренче кат, икенче кат, монсы шурмасы. Шулай Әйе. дөресме? Монсы астагы койма, чәчәкләр Чәчәкләр, була инде бу. әйе. Менә бу нәрсә бу? Розалар. Менә бу. Ул арка керә торган. Моннан юлдан керәсең арка аркылы. Әйе. Ярый. Бу Машина. түтүт машина. Минивэн. Нинди машина бу? Минивэн. Минивэн. Минивэн булгач, демәк, Бөтен семья белән, балалар белән йөри торган. 5 кешедән артыграк була инде демәк. Монсы син минивэн? Бу хатын как кыз. Бу хатының монсы Балалары. 3 бала. Кемнәр? Син кая? Мин машинада. Син машинада отырасың, ярый. Монсы нәрсә моның? Бу теге летний как бы ял итә торган. Беседкасы. Беседка. Беседкасы моны әйбер. Булар коймадыр инде. Так, анда юган керләр анда. Юган керләр монда эленеп киләләр. Яхшы.
Бұл балалар, бұлар неше бүтін тізіліп басқалар, нешелер бұлар? Бұлар Смирна деген, сені күтілер ме шыққаныңда? Қаршы алалар, мен қайтып кірдім. Сен машинамен қайтып кірдің, сені қаршы алалар бүтін тізіліп. Яқшы. Мына шуңа ұмтылырға керек, ерлер. Шәп бұл. Молодцы. Һәм бітірем мен. қазір аршақнығы бітіргәт келеді. Ол жігіттің бұрында мен көй болған. Болды ма? Болды ма? Яқшы. Демек, мұнысы енді біздің аршақның рәсімі. Бұл қойын ағашы. Қойын, ол енді ол кімдір айтса сағыш белгісі сағыш символы. Кімдір енді мәхәббәт деп аңлата. Бұл сенің үшін нешік? Мәхәббәт аңлата? Yoğurtlık simvolu деп әйтелер енді қойын. Мәхәббәт, ақлық? Менің үшін. Бұл кім? Қызы ашаға бақылады. Бұл қыз құяланып отыра, менікті. Бұның мұна көз яшьләре оған мұнда. Арша килеп тә җитмәгән, инде кызны елата башлаган. Елата башламан, ул сөйінішінен елай. Шатлықтан. Құяш мұнамда, бұлар мұның құшлар ма бұл? Құшлар үшіп, мұнамда құшлар үшіп жүрей. Балалар қойын? Кімді қойын? Балалар. Балаларға әлі бұл не? Свиданилар әліңді бұл начало. Міне шушыннан соң, шушы күннен соң балалар кете. Балаларны планлаштырға келген уақыт бұл. Булдыра алмайбыз деген идегіз бик матур рәсімләр келіп шыққан. Рәсімләр сен айбет. Неге сиңа? Мен мәсәлән син менеке музейін алып қайтмақшы болам бұл рәсімләрді. Солай ма? Жоқ, мен әлі көрсәтірәгені берем. Әгер де алып қайтасың екен, рахмет. Сен төп героині біздің сарарға тегішаны баштады. Сен айында қазір балалар қойырға керек. Балалар қоясың ма, яй сайынды, айда дәрістегі кібік, бұлай ғайбет, білгі қойсын. Білгі. Нәк мәктептегі кібік бишілі енді ол. Ең яқшысы, екілі ең нашары. Ненде білгі қоясың, айда аршақтан башылай. Нешәлі? Бишілі. Манысы, Рамилнікі? Мұнсына да бишілі. Әм біздің алмазлыққа? Бишілі. Үштіні де бишілі қойдың. Мен де бұлдыр алмас едім түртлі қойып. Нешілі балай? Матур бит рәсімләр, тырышқаннар, бар көңілләрін салғаннар. Әфәрин. Демек, егетлерінің бірсінде тегі айырып алмайсың енді сен бұл конкурста? Барсына да жеңуші. Барсына да бишілі. Татар кызларын гомумән мусульман кызларын яулыклар бизи. Шуңа күрә чираттагы сынавыбыз да яулык белән бәйле булыр. Хәзер егетләребездән төп героинябызга матур итеп яулык бәйләргә сорарбыз. Егетләр, менә Рамил дә әйтеп китте, аңа мусульман кызлары ошыймы? Икенчедән инде хәзер җәй, урамга баш киемсез чыгу хәтта зыянда булырга мөмкин. Шуңа күрә инде сезгә хәзер яулык бәйләү буенча мастер-класс күрсәтергә кирәк булачак. Әле җитмәсә яулык бәйләгән кызлар хәзер әле мода үзәгендә дә. Менә сез яулык бәйләгән кызны ничек итеп күрәсез һәм тамашачыларыбызга да ничек итеп күрсәтерсез икән? Кем башлый? Айда Аршак, синнән башлыйк. Менә минем монда бик матур яулыклар бар. Кайсысын сайлыйсың? Менә анысысын сайлыйсың. Кайда? Башла. Син нинди стилдә бәйләрсең? Заманча стилдәме, мусульманчамы? Әрмәншә бәйлемәйнеме? Әрмәнчә бәйлисеңме? Әйдә әле. Карыйк әле әрмән кызлары ничек яулык бәйләп йөриләр икән? Ярый, Рамиям нәрсә күзгә? Син инде Аршак бурныңа алтырсаң була? Ничек сиңа? Матур. Матурмы? Бәяне соңрак бирәбезме? Бар егетләрен дә карап чыгыйк әлеме? Соңрак бирәбез, ярый? Рания, синең хәзер көзгегә карый аласың. Синең башында хәтта тож бар хәзер. Егетләр белән сөйләшкәндә шуның хакта онытма. Беренче ак яулык алабыз. Безнең татар халкында ак төс чисталык, паклык элеккедән килгән, гореф-гадәтләр буенча килгән ак төс, ак яулык.
Һәм яулыкларыңны солып инде хәзер. Әзрәк уйла. Беренчелекне бу сынауда кемгә бирәсең? Беренчелекне мин Аршакка бирәм. Ул үзләренчә үзенчәлекле итеп бәйләде яулыкны. Минемчә, менә ул бәйләгән яулык белән хәтта урамга чыгырга була, дискәтүккә дә барырга була, укырга да барырга була, эшкә дә барырга була. Менә дигән мастер-класс күрсәтте сезгә хәзер Аршак. Шуңа күрә аңа беренчелекне бирдек. Икенче сынауларда ул үзен ничек күрсәтер, моны без алга таба белербез. Ширатага конкурсыбыз безнең егетләр өчен бераз гына катлаулырак. Миңа калса, менә безнең бер тәлинкәдә монда 3 төрле җимеш, 3 төрле әйбер. Менә шушыларны, димәк, егетләр үзләре 3 тәлинкәгә дөрес итеп айырып салырга тиешләр. Күзләре бәйләнгән килеш. Инде бу конкурсыбыз безнең вакытка булыр. Без бирербез вакыт 1 минут тирәсе биреп карыйк, аннан соң инде күз күрер, кем тизрәк җыеп бетерә. Менә шу 3 тәлинкәгә бер төрлене җыярга кирәк. Аңладыгызмы, егетләр? Бер төрле булырга тиеш. Димәк, бер тәлинкәдә бер төрле генә культура, берсендә бер төрле, берсендә бер төрле. Килештек? 1-2-3 киттек, әйдәгез. Молодцы, егетләр. Була. Һәм барысы да иң беренче иреләреннән башладылар. Теге нәрсә ирерәк, шуны бер тәлинкәгә тутырдылар. Хәзер инде ваклар китте хутка. Төгәлләдегезме, җегетләр? Булды, молодцы. Хәзер әлегә күзне ачмыйбыз. Әйдәгез, хәзер әйтеп карагыз, нәрсәләр бар монда? Снегля называй. Нәрсә дип уйлыйсыз? Фасоль Нәрсәләр? менә бу фасоль. Однозначно. Нәрсә бар? Фасоль менә. Фасоль дип уйлыйсың. Яхшы. Гүлҗимеш, фасоль, борчакмы, чечилсең? Борчак. Гүлҗимеш, фасоль һәм борчак дип уйлыйсың, әйме? Дөрес, шуннан да шулай. Молодцы, әйдәгез, хәзер инде шишергә мөмкин. Хәзер инде без сезнең иҗат җимешләрегезне карыйбыз. Менә монда борчак бераз гына сибелгән. Хәзер инде тәлинкәләргә тимибез, ярыймы? Димәк, монда гүлҗимеш түгел җыелган, монда бер генә фасоль ләккән. Ир фасоль. Калганнары фасоль. Монда безнең фасоль да бар, борчак та бар бераз. Монда борчакка 2 фасоль ләккән, дәйме? Киттек алга таба. Монда гүлҗимеш үзе дөрес җыелган, ләкин гүлҗимешне яңадан аерган бергә. Һәм монда битәшкә фасоль да керткәннәр. Фасоль белән борчакны инде бергә салган. Безнең алмаз. Һәм Аршак иң беренче булып төгәлләгән фасоль үз урынында, гүлҗимеш үз урынында, борчак үз урынында. Юк, син тимә, салма. Монда бер борчак бар иде. Әйе. Монда да бер борчак бар иде. Әйе. Моның хәле кенә инде ул ярый. Миңа калса, монда инде күренеп тора кемнең ничек эшләгәне. Хәзер сиңа сүз. Аршак беренчерәк бетерде һәм дөрес итеп бүлгән. Дөрес итеп бүлгәнде. Димәк, без Аршакны җиңүче, бу конкурста җиңүче дип билгеләйбез инде. Егетләр, бер-берегезгә кул биришегез. Бу инде теге символик рәвештә булырга тиеш. Молодцы. Тапшыруыбызны сынаулар биткәннән соң битерсәк, менә ул ничектер тулы булмас иде. Ә бүләкләр инде аны тулыландыра. Һәм менә нәрсәдер җитмәгән кебек булды. Дөрес ди. Дөрес ди. Шуннан да шулай, Луиза алдамый. Һәм инде без сезнең белән әйдәгез хәзер. Гадәттә, мондый моментлардан соң яңадан төшерәләр. Ә без инде яңадан төшереп тормыйбыз. Без хәзер бүләкләрнең беренче өлешенә күчәбез. Һәм инде нәрсә әзерләп килгән микән безнең беренче егетебез. Рания, мин сиңа үземнең бер җырымны башкарып үтәсем килә. Ул җырым минем мәхәббәт турында. Чиста, саф мәхәббәт турында. Вакыт бик тиз үтә, китә төсле. Туктап калсын иде бераз гына. Ашыкма, ашыкма. Вакыт тукта, ашыкма, ашыкма. Мин бит яратам сине күргән чакны. Мине бәхетле синең өчен генә. Яшим сыман, югалма, югалма. Бул янымда, югалма, югалма. Мин бит
bit yaratam, bir kızak izledim. Sinegene yine tezlep taptım. Üzü yolumda ışanam, ışanam yüreğime. Ышанам, ышанам, min bit yaratам. Birinchi bo'lakni boshlab yubordik biz jir bilan. Endi ikkinchi bo'lagimiz narsa hazırlangan mikan ham bizning ikkinchi yigitimiz narsalar o'ylab chiqarar ekan. Hayda qaraylik. Odatda birinchi tanishganda qizlarga shashak bo'lak aytadilar. Men senga raniye tiri shashaklar bo'lak aytırga bo'ldim. Ul shashaklarni qurutma. Ул чәчәкләр кебек үзең балкып яшәргә ятсын. Bravo, aferin. Aferin. Мондай бүләккә бер кыз да битараф калмый торгандыр. Гадәттә теге чәчәкләр диләр, кызларга бер бәйрәм булганда, яисә туган көн бул, яисә булай гына булса да, кызлар һәр вакыт шат андай бүләккә. Шулаймы, юкмы? Син үзең нинди чәчәк яратасың әле? Һәр тапшыру сайын әйтеп киләм инде мин роза чәчәген яратам. Инде Зөлфәт Кызылмы, акмы, сарымы? Кем биргәненә Ну, карап, баналь кебек, бөтен кешедә кебек кызылдыр инде. Юк, кем бирүенә карап. Мәсәлән, инде минем сөйгән ярым бирсә, әлбәттә кызыл чәчәк. Мин караны бирсәм дә ярый. Юк. Кара ярамый. Яхшы, инде без хәзер әйдәгез, өченче китабыз нәрсә әзерләп килгән микән? Шуңа күз салыйк. Yes, imoko será que zemtavel baitz pochadarsko será yeserpe kezani chem statsel im karakitz çayretzir duserim uçartnasar firaza koim xensirutz kezem sirum çasatsir duserim baytays xoskireyes palsum eşat vagutz. Bravo! Aferin. Bu Әле безнең тапшыруда әрмән телендә җырлаган кеше юк иде. Менә беләсеңме, бу җырны тәрҗемә итсәк, ул менә булайрак яңгырый. Бар мәхәббәтемне дә сиңа бирәм, һәм инде үзем дә синнән җавап көтеп калам. Әллә син әрмәнчә беләсеңме? Юк, мин әрмәнчә белмим, миңа Аршак алдамык әйтеп куйды нәрсә турында җырлаганын. Син куркып сорадың нәрсә турында җырлыйсың? Ярый торган җыр микән, ярамый торган җыр түгелме? Яхшы. Шулай итеп безнең инде 3 егетебез дә үзләренең бүләкләрен ясадылар. Хәзер безнең төп героебыз егетләрнең берсен я сайларга, я Сайламаска. Әйдә, героебезнең үзенә сүз бирик. Кемгә йөзеген салыр икән бүген? Төп героебез. Хәзер күпләрегез кемне сайлар икән төп героиня? Беләсеңме, күпләр Утырадыр, безнең тапшыруны караганда шуның өчен генә карыйлар. Кара, менә кемне сайлар микән? Менә мин хәзер шуны әйтеп куям, шуны сайлар микән, әллә юк микән дип. Менә шундый теге азарт барлыкка килгән безнең. Хәтта бәхәс тә булырга мөмкин, бәхәсләшүче кешеләр дә бардыр хәзер. Кемдер шәйгә бәхәсләшкәндер менә. Кәнфиткә, яисә башка нәрсәгә, шуңа күрә, әгәр дә сез бәхәсләшмәгәнсез икән, хәзер сезнең моның өчен мөмкинлегегез бар. Әйдәгез, без сезгә бераз гына вакыт бирәбез, берничә секунд. Сез тиз генә үзара шунда сөйләшеп алыгыз. Безнең егетләребезнең исемнәрен искә төшерәм. Алмаз, Аршак һәм Рамил. Шушы 3 егетнең кайсысын сайлар икән? Тиз-тиз генә үзара конфеткәме, анда шәйгәме, шикәргә мөмкин. Бәрәңгегә, быел мәсәлән бәрәңге ул шуннан да теге дефицит булды инде узган ел бит. Быел бәлки яхшы да булыр. Кем белә, әле бит казып карамаган. Шуңа күрә булдымы? Инде вакыт бирелде, алар бәхәсләшкәннәрдер. Без инде үз чиратыбызда картинаны ачабыз. Пәрдән ачабыз һәм хопа! Менә алар, менә кемне сайлаган безне? Алмазны сайлаган төп героинябыз. Кемнәр откан котлыйбыз шым күңелдән, кемнән оттырган, кайфыгызны төшермәгез. Әле Алла бирсә, без киләсе атнада тапшырырбыз булачак, анда да бәхәсләшергә мөмкин булачак.
Ишаларга мөмкинлек булачак. Без инде шушы минутларда Сау булашабыз. Эфирдә һәрвакыттагыча сезнең белән ярты сәгать дәвамында Син минеке, мин синеке иҗат төркеме иде. Һәм әлбәттә мин Луиза һәм Зөлфәт Зиннур һәм иде. шушы агач булды сезнең белән бүгенге тапшыруда. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз, үзегезне саклагыз, бәрәңгеләрегез мулдан булсын, шөгендерләрегез, кишерләрегез барсы да бакчагызны чүп басмасын, Колорадо коңгызы юкка чыксын. Иң изге теләкләр.